الحمد لله رب العالمين والصلاة على نبينا Muhammed وعلى آله وصحبه أجمعين. Ama ba'd, bugün 32-ci zor günahını alıp getirbiz. Ol can iyalarının suretlerini yasal. Bu resim yasauga da kagıla indi. Bu bizning türlü resim yasalgan can iyalarının indi türlü kulmaklerde yasalıp şunu kiyip yürü turunda yakini şu can iyalarının indi suretlerin elip koyu, mesela kartuşkaların yaki bir kişinin indi resmin yasabana iyi bizde bir kaysı jirgayını elip koyu şunun turunda söz baraşak. Hamına bu İslam dininde can örülgenini canlı нәрсәләрнең рәсемнәрен инде ясау кул белән катгый тыелган. Мәсәлән, кеше рәсемнәрен ясау шулаймы? Аның инде сурәтен кул белән ясау ул зур гынаһлардан санала һәм бу бик Аллаһ Тәгалә яратмаган, сөймәгән гамәлләрдән булып тора инде. Һәм шулай ук инде иләре безгә менә шушы сурәтләрне инде элеп кую яки булса шушы сүрәт ясалганын киемнәр кию бик күп инде шулаймы, кешенең башы белән яки анда хайваннарның рәсеме белән төрле анда футболкалар, анда күлмәкләр бар, сумкалар бар инде. Менә мусульман кешесе инде шушындый гамәлләрдән тыелырга тиеш. Ни өчен дигәндә, без аны дәлилләп ныгытып алырбыз. Бу зур гынаһлардан санала, чөнки мәсәлән, өйдә карточкалар эленеп тора икән, бу йортка фәрештәләр керми инде, кем инде үз кулы белән ясый, Алла сакласын, Кыямәт көнендә инде Аллаһның каты җәзасы булачак. Шуңа күрә безгә үзебезне дә әгәр дә ясаган булсак инде тәүбә кылырга кирәк инде, чөнки тәүбә кылмыйсың үләбез икән, бик каты газап булачак инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям да әйтте, бик күп хәдисләрендә инде менә шушы җанлы әйберләрнең, җанлы нәрсәләрнең рәсемен ясамаска кушты. Мәсәлән, кеше, хайваннар. Әмма ләкин җансыз әйберләрне инде без ясый алабыз. Мәсәлән, агачлар, ташлар, анда биналар, машиналар, кимәләр һәм башка җансыз әйберләрне без рәхәтләнеп ясый алабыз. Кул белән дә ясый алабыз, анда сурәтен ясап элеп тә куя алабыз инде. Әмма ләкин җанлы кешеләрне, хайваннарны без ясарга да тиеш түгелбез, һәм инде өйләребезгә, стеналарга да элеп куярга тиеш түгелбез. Бу катгый тыелган булып тора инде. Һәм ни өчен соң хикмәте нидә? Чөнки Аллаһ Тәгалә менә кешене шундый камил зат итеп яраткан һәм менә үз күрәбез кешенең инде ул акыллы зат, шулаймы? Нәрсәләр генә уйлап чыгармый, нәрсәләр генә ясамый. Һәм хайваннар да шулай. Нинди генә хайван юк, нинди генә матур җан ияләре. Һәм Аллаһ Тәгалә теләми, менә безгә инде безне сынар өчен инде, шушы имтихан кылыр өчен теләми, аларның инде шушы рәсемнәрен ясаган. Бу безнең иманнарыбызны сынар өчен, безне имтихан кылыр өчен һәм инде Аллаһның шундый катгый законы, кануны диек. Безгә Аллаһ Тәгалә рөхсәт итмәй. Чөнки Аллаһ Тәгалә бар иткән һәм аны тыйган безгә. Ләкин җансыз әйберләрне инде ясарга ярый. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям иң беренче хәдисне алып китербез. Ман саввара сурatan куллифа ан янфаха фиха рух ва лейса биннафихти. Кемдә кем җанлы нәрсәнең дә сурәтен ясаса, җанлы әйберне, шулаймы? Кешенең, хайванның, кошларның инде җанлы әйбернең бер рәсемен ясый икән, кулдан инде карандаш белән, краскалар белән, ручка белән инде кыямәт көнендә аларга жан өрдерергә әмер иттерде Аллаһ Тәгалә. Әмма ул аны эшли алмас ди. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә әйтер шул кешегә: "Менә син дә үз кулың белән дә мин барлыкка китергән, мин жан биргән дә нәрсәләрнең дә син дә рәсемен, сурәтен ясаган. Хәзер мен аңа жан өрдер инде ди. Әмма ләкин кеше аңа жан өрдерә алмас, аны терелтә алмас. Моңа кыдрәтле Аллаһ Тәгалә генә." Һәм икенче хәдистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Ашаддун нас азабан яумал кыямати мусаввируна юқалу лахум ахю ма халактум" ди. Ахыр заманда ди Аллаһ хузурында иң каты газапка дучар булучылар ди. Аллаһның иң каты газабы кемнәргә булыр ди? Шушы җанлы нәрсәләрнең ди рәсемнәрен, сурәтләрен ясаучыларга ди. Һәм аларга ди әйтерләр ди: "Ясаган нәрсәләрегезне ди терелтегез" ди. Кыямәт көнендә инде иң каты газапка кемнәр дучар булыр? Менә шушы җанлы әйберләрне ясаучылар. Һәм Аллаһ Тәгалә әмер итер: "Ясагыз, терелтегез" ди. Әмма ләкин нәрсә дидек? Бу хадис безнең инде Бухари һәм Муслим җыентыгында килә инде. Һәм шулай ук Гайша анабыз әйтә:
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min seferin ve kad setertu sehveten li biqaran fihi temathil. فهكته وتلون وجهه وقال شد الناس عذابا عند الله الذين يضاهون خلق الله" diye. Ayşe anabız ayta, ondan Allah razı bulsun indi. Bu Buxari һәм Муслим җыентыгында килә торган шулай сахих хәдисләрдән. Бер вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде сәфәргә киткәч инде, аның сәфәреннән әйләнеп кайтуга да инде, миндә бер бүлмәгә генә юка гына сүрәтле пәрдә илеп куйган идем ди. Пәрдә инде анда сүрәтләр булган инде, төрле инде. Я хайван булган микән, ансын без белмибез инде, әмма ләкин шушы җанияләрнең рәсемнәре булган инде. Һәм ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде кайтып кергәч инде, моны күргәч ди, ул аны да алып куйды ди. Һәм инде аның инде йөзе үзгәрде ди инде. Ягъни инде йөзе үзгәре. Яки ачуы чыккандыр, яки канәгатьсезлек белдергәндер инде. Һәм моны ди алып куйды ди, шушы сүрәтле инде пәрдәне инде һәм әйтте ди. Ахыр заманда ди Аллаһ хузурында ди иң каты газапка дучар булучылар ди. Шушы Аллаһ ясаган җанлы нәрсәләрнең сүрәтләрен ясаучылар ди. Менә бу хадистә инде өйрәтә безнең, әгәр дә шундый сүрәтле инде җан ияләренең карточкалары, сүрәтләре эленеп тора икән, без аларны Пәйгамбәр эшләгәнчә инде алып куярга тиешбез. Һәм инде менә мондый гамәлләрдән безгә тыелырга кирәк. Һәм 4-нче хадис безнең Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Аллазина яснауна һазиһи сура ю'аззибуна يوم القيامة يقال لهم أحيوا ما خلقتم" ди. Buxari һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә Пәйгамбәрбез әйтте, хакыйкатьтә ди, бу сүрәтне ясаучылар ди ахыр заманда газап кылыначак. Һәм аларга ди ясаган нәрсәләрегезне терелтегез дип әмер әйтәчәкләр ди инде, терелтергә кушырлар ди инде. Һәм менә бу хадистә тагын да ныгыта, кыямәт көнендә инде иң каты газап шушы рәсем ясаучыларга булыр, җанлы әйберләрнең инде. Һәм тагын да күрәсезме, күпме хадис килә шушы бер җан ияләренең инде рәсемнәрен ясауга инде. Һәм 5-нче хадис килә безнең Ибн Аббастан, ул әйтте, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән ишеттем ди: "Куллу мусаввирин финнар, юджалу лаху бикулли сура саввараха нафсун фаюаззибуху фи җаһаннам" ди. Һәрбер сүрәт ясаучы ди, ул ди җаһаннамда ди. Менә монда инде турыдан-туры куркыту килә нәрсә белән? Җаһаннам тамук уты белән инде. Һәрбер шушы җанлы әйбернең инде сүрәтен ясаучы ди, ул тамукта җаһаннамда ди. Һәм аның һәрбер ясаган сүрәте өчен ди, һәрбер ясаган сүрәте өчен ди, җан өрелеп ди, шул ясаган әйберләре ди, аны ди тамукта газаплар ди. Күпмени ясады, һәрберсен җан өрелеп тамукта ди газаплар ди. Шушы әйберләр инде. Бу безнең Бухари һәм Муслим җыентыгында инде килә торган хадис. Һәм безнең шулай Бухари җыентыгында килә торган сахих хадистә әннә саллаллаһу алейһи ва сәлләм лә'анәл мусаввирун ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы җанлы әйберләрнең сүрәтен ясаучыларны ди ләгънәт кылган ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде бик яратмаган һәм аларны инде ләгънәт кылган. Һәм Бухари җыентыгында килә торган сахих хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Эт һәм сүрәт булган йортка ди фәрештә кирми" ди. Әгәр дә безнең әйтеп киткәнебезчә өйләребездә инде шушы сүрәт җан ияләреннән сүрәтләре дә эленеп тора икән инде яки күренеп тора икән, бу йортка фәрештә кирми. Шуңа күрә, әгәр дә йортларыбызда тынычлык, иминлеген, фәрештәләр кируен теләсәк, менә без беләбез бит, Аллаһны зикр иткәндә фәрештәләр керә, шулаймы? Куръан укысак фәрештәләр кирип, гыйлем алсаганда фәрештәләр кирип истигъфар кылып тора, синең өчен ярлыклау сора. Әмма ләкин сүрәт ясалган, сүрәтле, карточкалы йортларга инде Аллаһтан шушы инде рәхмәте фәрештәләре кирми инде. Һәм Җәбраил алейһиссәлам да инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйткән, Муслим җыентыгында килә торган сахих хадис инде. Җәбраил алейһиссәлам ул бит фәрештә, шулаймы? Фәрештәләрнең инде иң улугы, иң дәрәҗәлесе инде. Бездә яки фәрештәләр инде Җәбраил алейһиссәлам Пәйгамбәребезгә әйтте: "Эт яки сүрәт булган инде йортка кирмибез" ди инде. Шуңа күрә менә йортта кайбер кешеләрдә бар бит, өендә этләр тора, шулаймы? Ләкин инде сүрәтләр менә монда йортка инде сүрәт булган җиргә инде шушы фәрештәләр кирми инде. Һәм шуңа күрә менә балаларыбызны да, аныкларыбызны да инде кичкенәдән инде аңлатырга кирәк. Менә шушы рәсемнәр ясаганда да инде бары тик шушы җансыз әйберләрне генә
ясатырга инде. Менә шушы хәдисләр белән инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шушы тәрбияе белән без аларны тәрбияләргә, аңлатырга тиешбез инде. Һәм инде хәзерге көндә бит инде таралды, төрле машиналар бар, карандашлар, губкалар, төрле мультфильм геройлары дигәндәйме, күзле, авызлы. Галимнәр әйтте, булар сурәткә керми дип инде. Бар бит шундый балаларның сумкалары бар, пеналлары бар, дәфтәрләре бар, футболкалары бар. Машина һәм машинага күз белән авыз ясалган мәсәлән. Шулаймы? Күз белән борын ясалган. Анда карандаш мәсәлән, карандашка инде күз белән борын куелган. Галимнәр әйтте, булар сурәткә керми ди. Ни өчен ди? Чөнки ди аксылда ди, машинада, карандаштан да, губкама нәрсә генә булсын ди, ул җансыз әйберләр ди. Аңа күз белән инде борын куеп кына ул сурәткә әйләнми ди. Чөнки аның асылы җансыз әйбер ди. Күрә балаларда ди, күрәбез икән шундай әйберләр инде ди. Бу ди тәгәни тыелган әйбер түгел дип әйтәләр инде. Шуңа күрә әгәр дә теге балаларыбызда күрәбез икән, без аларга инде тәнкыйтьли алмыйбыз, бу сурәт моны алып ат дип инде. Әмма ләкин инде шып-шын кеше рәсеме булса инде, хайван рәсеме булса, бу вакытта инде без насихат кылырга тиешбез, аларны инде тәрбияләргә тиеш. Бу җанлы әйбер. Аллаһ Тәгалә инде яратмый, пәйгамбәргә ләгънәт кылды дип, һәм инде мондый җиргә инде фәрештәләр керми дип аңлатырга тиешбез инде. Һәм матур гына инде нәсихат кылып инде, киңәшләр биреп инде, шушы җансыз әйберләрне генә ясатырга тиешбез инде. Шуңа күрә менә бу кеше, хайван, кошлар рәсемнәрен ясаудан инде без аларны матур гына инде тәрбияләргә тиешбез. Шушы хәдисләр белән Аллаһ Тәгалә риза түгел, кыямәт көндә каты азап булачак дип инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ләгънәт кылды дип. Әмма ләкин алхамдулилlah бит Аллаһ Тәгалә безгә альтернатива биргән. Шулаймы? Алар буна инде бүтән төрле җансыз әйберләрне дә без ясый алабыз. Моның белән генә инде дөнья тукталып калмый, моның белән генә инде ризыгыбыз кимеми, ач калмыйбыз. Моннан гына Аллаһ Тәгалә бүтән күп ниъмәтләр биргән. Шуңа күрә бер нәрсәдә теге тыюны ишеткәч инде дөнья бетте дип кул төшерергә кирәкми. Алхамдулилlah, Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән әйберләрне дә бик күп. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән риза булып, аның әмерләрен инде ихластан кабул итеп, аның кануннарын инде үтәргә тырышырга кирәк инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфик хидаят бирсен, менә шушы хәдисләр белән инде гамәл кылырга инде, тәкәббүрләнмичә инде, минлекне безне басып, без бит инде яратабыз, әгәр дә шулай сахих хәдисләр килсә инде, үзебезне өстенрәк куярга инде, нишләп ярамасын ул? Ярый дип Аллаһтан да üstünрәк куеп, пәйгамбәребездән дә белемебезне üstünрәк куеп әйтергә яратабыз инде. Хәзерге алга киткән дөньяда ансыз яшәп булмый, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә шушы кешеләрне барлыкка китә. Ул яхшырак белүче, нәрсә безгә хәерле, нәрсә безгә хәерсез, һәм нәрсә безгә хәерле, уларны шушы пәйгамбәребез аша өйрәтеп калдырган. Шуңа күрә инде, әгәр дә без бәхетле, сәгадәтле, тыныч, имин тормышта яшәп инде, җәннәтләребезгә керәсебез килсә, тәмук утларында газапланасыбыз килмәсә, шушындый гамәлләрдән без тыелырга тиешбез инде. Шуңа күрә җәннәткә керү ул бик җайлы гына, рәхәт кенә әйбер түгел. Үз-үзең белән, нәфес белән, минлек белән, тәкәббүрлек белән көрәшергә кирәк. Шуңа күрә шушы көрәшүчеләр генә, бик каты шундый сабыр кешеләр генә инде шушы Аллаһның олуг рәхмәтенә ирешәчәк инде. Шуңа күрә Аллаһ та тәүфик хидаят бирсен. Безнең нәфсебезгә бик ошамаган булса да, бу гамәлләрне калдырырга, балаларыбызны, ныкларыбызны инде шушы пәйгамбәребез хәдисләре белән тәрбияләргә Аллаһ Тәгалә тәүфик хидаят бирсен.